Әдәби конкурста катнашып, ярты миллион сумга кадәр бүләк итәргә мөмкин. Республиканың татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе үткәргән бәйге җиңүчеләре билгеле. Татар әдәбиятының киләчәге кем кулында? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәне инде барыгызга да аңлаттык. Килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшел һәм ак нейтралитет билгесе. Иң элек аңлатып китсәк иде. Әлфәт абый, менә төп асылы нидә бу конкурсның? Монда бит әле үзенчәлекләр дә бар. Ул конкурс ябык режимда үткәрелде һәм алдан кемнең нинди әсәр җибәргәнен жюри әгъзалары белмәде диярлек. Сез жюри әгъзасы буларак моны аңлатып китегез әле. Чынлап та менә быел туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы уңаеннан да шул вакытта президент каршында оештырылган әлеге комиссияның бер җитди бер эшчәнлегенең күрсәткече буларак та татар телендә язылган төрле жанрдагы әсәрләргә конкурс игълан ителде. Аның аңлатмасы, положениесе бар, һәм анда төп таләпләр, төп шартлары ачык аңлатылган. Төп максаты билгеле инде нәкъ менә татар телендә иҗат итүчеләрне активлаштыру. Аллаһка шөкер, татар әдәбиятыбыз бар, зур, бай, ләкин безнең бүгенге көнебез һәм аннан да бирәк киләчәгебез борчый. Шул уңайдан монда инде төрле яшьтәге актив иҗат итүчеләрне тарту, катнаштыру, бу үзеннән үзе һәм аны шактый зур суммада премия белән бүләкләү мөмкинлеге дә булу, димәк кызыксынуды тагы да үстерде дип уйлыйм мин. Шуңа күрә без күп санда, гаять күп санда, Аллаһка шөкер, әсәрләр кабул иттек һәм аларны уку бәхетенә ирештек. Соннар ягыннан әлбәттә без сөйләшербез әле. Премия күләмнәре турында да Изнур әфәнде, сифат ягыннан менә ничегрәк бәялисез? Менә әлеге конкурсның әле бер өлеше интегәләнде, алга таба романнар инде тикшерү эше башлана дип беләм. Чыннан да сифат ягы нидерәк хисләр калдырды сездә? Менә чынлап караганда һәрбер конкурс ул шартлы чара. Һәрбер конкурсның, һәрбер бәйгенең була уңай яклары һәм тискәре яклары. Әлбәттә, менә соңгы елларда еш үткәрелеп килә торган менә мондый конкурсларның уңай яклары бик күп. Әмма шул ук вакытта тискәре яклары да күзгә ташланып тора. Ул мөгаен конкурсның вакытыннан, менә вакыт аралыгыннан киләдер дип уйлыйм мин. Менә конкурста күпмедер дәрәҗәдә шикләнгән вакыт бирелә. Менә шушы шикләнгән вакыт аралыгында зур полотнолы әсәрләр һәм яхшы сифатлы әсәрләр язу бик тә авыр. Әйтик, менә шушы конкурс вакыты аралыгында ниндиранда романнар, анда зур тарихи поэмалар иҗат итү шактый кыенга килә. Чөнки бит иҗат әһле ул менә ниндидер бер бирем буенча язу өстәленә йөгереп килеп, шундук поэма яза башлый алмый. Ул поэма язар алдыннан әзерләнә, материаллар туплый, уйлап йөрий узак кына. Менә бу җәһәттән, менә шушы вакытның тар булуы җәһәтеннән, әлбәттә, менә бу конкурста да уртакул әсәрләр шактый. Менә уртакул әсәрләр шактый. Әлбәттә, бу конкурста теге профессиональ булмаган хәвәскәр авторлар да катнашты. Бу табигый, әлбәттә. Менә шушы конкурс вакытында язылган, менә шушы уртакулдан түбән әсәрләр әдәби әйләнешкә керә. Һәм авторлар менә шушы бик үк профессиональ югарыкта язылмаган әсәрләрен газета, журналларга тапшыра һәм кайберсе әле ул бит конкурста җиңеп чыкты дип тә күкрәк сугарга мөмкин. Һәм менә бу уртакулдан түбән әсәрләр әдәби әйләнешкә кереп, безнең әдәбиятны дөресен әйтик, шүпләүгә дә китерә. Менә бу конкурста да мондый әсәрләр кызганыч бар. Ләкин жюри вәкилләре әйтүенчә, монда бит бар әсәрләр дә инде шедевр була алмый. Дөресен әйтик, һәм сыйфатлы әсәрләрне аерып чыгу өчен дә менә бу сон ягы күп булуы да ул бит начар күренеш түгел. Һәм ара-тирә менә барыбер үсәргә тиеш инде шул язучылар да, шул шагыйрьләр дә. Һәм бәлки яхшы әсәрләрне нәкъ менә югары бәяләр өчен ничектер барыбер түбән дәрәҗәдәге әсәрләрдә кирәктер дигән фикер тумыймы икән? Өзлә ханым, ничек уйлыйсыз? Мин үзем балалар һәм үсмерләр әдәбиятын укырга бирделәр инде миңа. Мин аларны укыдым. Шуннан да начар әсәрләр күп иде.
хәтта уртак кул булмаган начар әсәрләр дә бик күп иде һәм җиңүче әсәрләрнең дә мин бөтенесеннән канәгать түгел, ләкин анда бер 3-4 әйбәт әсәр булган икән. Менә мин Булат Ибраһимовны бик котлыйм һәм аның минем өчен ул ачыш булды һәм Лилия Гыйбадуллина, аның повесте минем өчен ачыш булды. Аннары Ләйлә Абдрахманова районнан, Кайбыштан. Ул кызның әсәре, калганнардан гафу итегез, ул мин алар калганнары өчен конкурс үткәреп тору кирәкми иде. Менә шушы. Хәтта Гүзәл Шакирова ханым, сезнең әсәрегездән дә мин канәгать булмадым, ләкин аны башкалар яклады. Ничек канәгать булмый әйтегез, Алар моральгә корылган. Аларның менә Айсылу Галиевалар анда, Раул Рахманилар, алар әсәрдә мораль булырга тиеш, алар баланы төзәтергә тиеш дигән фикердә тора. Мин ул фикердә тормыйм. Хәзерге әсәрдә мораль булу мәҗбүри түгел, ул эмоциялар бирергә тиеш. Һәм бүгенге әсәр ниндер публицистика булсын, һәм Иркайл әйбәт әйтте, мин Иркайлдан сораган идем моны. Әсәр, проза әсәрендә дә шигърият ятырга тиеш ди. Менә ул әсәрдә, менә Булатның әсәрдә мин шигърият күрдем. Лилияныкендә дә шигърият күрдем. Ә башкаларда шигърият күрдем. Катнашчыбыз бар безнең, Гүзәл ханым. Нәрсә дип җавап бирәсез икән? Менә сез конкурска эшләрне тапшырганда, менә шулай әсәр иҗат иткәндә, монда бит тагын бер кызыклы сорау туа. Бары тик конкурска дип әзерлисезме сез әлеге иҗат җимешләрен дип әйтик? Әллә инде моңа кадәр әзерләнгән һәм бәлки үзегездә, мәсәлән, ишегездә яткан яисә инде кагаз битләрендә яткан әсәрләрне куясызмы дигән. Менә сез ниндирәк әсәрләрне тәкъдим иттегез? Бу җиңгән ике әсәрем, алар икесе дә махсус менә шушы конкурс игълан ителгәннән соң язылдылар. Шунда җибәрермен дип уйладым. Һәм җибәрдем. Нәрсә дип җавап бирәсез менә шулай әйткән сүзләргә? Нәрсә дип әйтим мин? Гомумән алганда, без бит күпме кеше яшәсә, һәрберебез төрле-төрле. Безнең күңелебез төрле, уйларыбыз төрле, фикерләребез төрле. Һәм ни өчен әле беренче урынны алган әсәр бөтен кешегә дә ошарга тиеш ди. Минем үземә дә, менә мәсәлән, фигурное катание вакытында артта калган кеше ныграк ошый. Кемгә нәрсә ошый инде? Ул принцип буенча нигезләнсәк, гадәттә җиңелгән команда өчен җан аталар. Бөтен кешегә акчага, менә объектив фикер була аламы монда? Бөтен кешегә акчага ашый. Калган зәвык турында бәхәсләшмиләр дигән. Менә беләсезме? Мин бу әлеге конкурс үзенең куйган максатына иреште дип саныйм барыбер. Әле моңарчы безнең әдәбият тарихында булай зурдан кубып, хөкүмәт дәрәҗәсендә зур бюджетлар куеп, мондай әдәби конкурс оештырылганы юк иде дип әйтергә кирәк. Һәм бу чыннан да безнең әдәби процессны җанландырып җибәрде. Анда меңләгән әсәр килде бит. Әлбәттә, бөтен кешеләр алтын йомырка салып утырмый, ул турыда сүз дә юк. Әмма ләкин булган кадәр сыйфатлы әсәрләр дә, бу конкурсның ни өчен үткәргәнебезне кем әйтмешли аклый булыр. Ул һәм повесть булсын, һәм хикәяләр булсын, һәм шигырь поэмалар булсын. Җанланды, мотивация бар чөнки бөтен кешеләр беренче урын алам дип тотынды каләмгә. Дөрес әйтергә кирәк. Бу һәм бу максатына ирешүнең тагын бер ягы. Бу конкурста яңа исемнәр пәйда булды. Шаккаткыч бит, яңа исемнәр. Кайберләре берничә номинациядә да. Һәм алар беренче урын алдылар. Мондый конкурслар яңа исемнәрдә ашарга тиеш, һичшиксез. Монда теге безнең теге азат кеше ярган язучылар гына түгел, монда яшьләр бик күп. Һәм бу яшьләргә беренче сыйфатта адресланган дип уйлыйм мин конкурслар. Яшьләр киләчәк, безнең киләчәк яшьләрдә, яшьләр әгәр дә юк икән синең артында, димәк син Зояга яшәгәнсез. Лилия, ялгышмасам, 3 номинациядә 4 җиңү яулады. Сезгә сүз соңра бирәбез. Менә яңа исемнәр дип әйттегез. Шулай ук Гәрҗи районыннан Наилә Харисова бар. Күпләр өчен ачыш булгандыр ул. Аның фикерләрен тыңлап үтик әле. Без шаккаттык. Хәерле кишләр. Мин бу конкурста үтте инде дигән повестем белән катнаштым. Аны халкыбыз тарихының татар кызы язмышы аша чагылдырылган бер өлеше дип татарга мөмкин булыр иде. Вакыйгалар 20нче гасырда бара. Әлбәттә, бик нык сөендем. Әле һаман да ышанып бетеп булмый. Профессионал язучылар белән беррәттән хезмәтемә югары бәя алу, ул минем өчен бик зур дәрәҗә. Минем әдәби конкурсларга үземнең эшләремне җибәргән бар.
2014 елда авыл турында әдәби әсәрләр конкурсында повестем беренче урынга лаек булган иде. Һәм рәхмәт хисләре. Казаннан, язучылар союзыннан, матбугат үзәкләреннән еракта торып иҗат итүчеләргә бу үзенең иҗаты белән таныштыру өчен, таныту өчен бик зур мөмкинлек. Оештыручыларга үземнең чиксез зур рәхмәтемне белдерәм. Лилия, менә шул уңайдан сорап китәсе килә. Сез конкурсларда еш катнашасызмы? Менә әсәрләр, кемдер әйтә, шул ук инде фикер яши, әсәрләрне бары тик конкурска гына язган эшләрдә байтак иде дип. Менә сез үзегез ничек җибәрдегез әле конкурска үзегезнең эшләрегезне? Бу минем конкурста, менә мондый әдәби конкурста, алар бит инде дөресен әйткәндә сирәк тә юк дәрәҗәсендә. Беренче тапкыр катнашуым иде. Шигырьләр махсус әлеге конкурс өчен язылды. Һәм Газинур абый бөтен кеше беренче урын алам дип язды инде ди. Мин менә чын күңелемнән әйтәм, беренче урын алам дип язмадым. Әгәр мин аны чамалаган булсам, ул кадәр әсәрдә җибәрмәгән булыр идем. Ничек ул конкурска дип әзерләү? Махсус менә ничектер илһам киләме анда конкурска дип язу? Акча илһам китерә ишеннәр нәрсәсе бар. Менә шагыйрь Татарстан Язучылар берлегендә исәпләнгәч, инде шагыйрь дигән атың булгач, бу конкурста катнашмый калу ярамас дигән фикер белән шигырьләремне шул рәвештә яздым. Повестька килгәндә, ул менә теге Газинур абый әйткән яшьләр дисез бит инде, без инде хәзер үзебез урта буын булып барабыз, без балалар тәрбиялибез, менә Булатның да бәлки хикәясенең уңышлы булуы шундый тәэсир калдыруы шуннандыр. Повестьны мин үземнең балаларым өчен дип яздым һәм ул конкурска тиклем языла башлаган әйбер. Менә бит монсы да бик мөһим. Конкурска дип махсус түгел, балалар өчен дип. Менә тагын ниндирәк хисләр кичерделәр безнең җиңүчеләр беренчедән һәм жюри әгъзалары нинди принцип буенча сайлаган, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы тапшыру әдәби конкурс турында сөйләшәбез. Мондай ябык форматта үтте дип әйтә башлаган. Менә чыннан да авторларны белмәү бу очракта уңай күренешме ул? Әллә тискәреме? Чөнки менә шулай ук тапшыру башында да без инде фикер алышкан идек. Кемдер әйтә, бөтен номинацияләрдә дә катнашуны бәлки чикләргә кирәктер дип. Кемдер әйтә, киресенчә, күбрәк катнашлар яхшырак дигән фикерләр дә яңгырады. Сез ничек уйлыйсыз? Бик аз гына читтән башлыйм әле. Игътибар итегез, соңгы вакытта китап укучылар саны кимү күз алдында. Бу объектив күренеш дип әйтәбез, һәм шушыңа нисбәтле еш кына төрле урыннарда яңгырап китә. Менә бүгенге көндә татар әдәбияты бармыни ул? Укырга әсәрләр таба алмыйм мин дигән фикерләрне дә мин еш ишетәм. Бер яктан, моның инде дөрес хаксызлыгы күз алдында. Чөнки әсәрләр бармы юк микәнлеген белү өчен Казанлыкларын мәйданны, Иделне ашып укырга гына кирәк. Анда әйбәт әсәрләр бар. Икенче якта, менә мондый тәнкыйть сүзләре ишетелә иде. Шуңа күрә бу конкурсны игълан ителү вакытында ук аның ябык булуы һәм жюри әгъзаларының инде чын мәгънәсендә объектив кем әсәр икәнлеген, ул Зиннур абыйныкымы, Газинурныкымы икәнлеген белмичә укысыннар иде дигән теләк куелды. Менә Лилия, ничек кабул иттегез шул ук 3 номинациядә 4 бүләк алу сезнең өчен нәрсә ул? Монда бит инде бөтен республика катнаша, менә 1000 артык эш дигән. Ниндирәк хисләр булды? Ничектер уйландыгызмы моның турында? Менә мин ничек 4 номинациядә җиңгәч, чыннан да шундый дәрәҗәдәге язучы түгел микән дигән фикер кирмәдеме? Беренчедән мин үземнең шагыйрь икәнемне белә идем моңа тикледә. Икенчедән мин бу конкурска менә Зиннур абый әйткәнчә бәйгегә караган кебек карыйм. Гап-гади конкурс, аның катнашучылары була, катнашмаучылары була, җиңүчеләре була, җиңелүчеләре була. Ул теге ничектер менә татар әдәбиятының бүгенгесен тулаем чагылдыра торган дип әйтергә мин батырчылык итмәс идем. Ләкин конкурс ябык режимда үткәрелү дә бит ул инде бәя бирергә тиеш кешенең иҗатына. Монда шәхескә карап, без инде яшерен батырын түгел, бүген конкурсларның кайберләрен ничек үткәнен беләбез. Шул конкурсларда, мәсәлән, инде кешегә карап та менә нидер фикер үзгәрә, менә кешенең әгәр дә инде ул нидер дәрәҗәгә ирешкән икән, инде аның әсәрләре билгеле икән, һәм мәсәлән шул әйткәнемчә инде әллә нигә бер генә әсәрен иҗат итеп куйган кешегә караганда барыбер өстенлекле яклар күбрәк. Менә монда бит инде менә бу урталык чагылдыру барыбер ниндер үсеп китәргә ярдәм бирәме кешегә? Беренчедән, мин конкурсларның ничек үткәрелгәнен белмим, сез беләсездер, күрәсең. Икенчедән, бу җаваплылык хисе күбрәк өсти.
Ул теге минлеклең дидер, андый бер бездә була да алмый, булырга да тиеш түгел гомумән иҗат дөньясында. Бу беренче чиратта җаваплылык өсти, менә син инде балалар өчен дә язасың икән бит дип, шундый шау-шудан соң инде кичәгенә кенә миннән безнең көмеш кыңгырау гәҗите хикәя сорап алды. Һәм мин теләмимме, вакытым бармы, юкмы, аны инде шушы җиңүләрдән соң язып бирергә тиеш һәм язып бирдем. Менә шул ягы да бар. Барлык катнашучыларны да без кызганычта студиягә сыйдыра алмыйбыз. Шуңа күрә монда әле тагын 2 катнашучыбыз фикерләре белән уртаклашкан иде. Шуларны да тыңлап үтүгәләр, дәвам иттерербез. Мин Лейсан Низамова булам. Әдәби бәйгенең хикәяләр номинациясендә минем гади генә тиле дип аталган хикәям 2нче урынга лаек булды. Беренче чиратта рәхмәт әйтәсем килә минем әдәби әсәремне шулай югары бәяләгән өчен. Күп җиңүчеләр әйтәләр инде. Кызык өчен катнаштым, үземне сынар өчен катнаштым, бүләк өчен түгел дип, ләкин минем очракта да бу шулай. Бүләге бик күңелле, ләкин катнашуымның төп максаты үземне сынап карау иде. Чөнки әлеге әсәр минем җитди рәвештә, аңлы рәвештә хикәя дип зурлап атап язылган беренче әсәрем. Үземне профессиональ язучылар рәтенә кертмим, әмма аның шундый зур бәяләме алуына мин бик шат һәм бик рәхмәтлемен. Үзем һөнәрем буенча журналист. Безне электән өйрәттеләр журналистика һәм әдәби әсәрләр язу ул икесе бер дип. Һәм үземне әлеге өлкәдә сынар өчен димәк күпмедер вакыт кирәк булган, күпмедер тәҗрибә туплау кирәк булган. Әлеге бәйгедә катнашуыма һәм эшемнең бәяләнүенә мин бик канәгатьмен, бик шатмын. Әлеге бәйгенең никадәр талантларны, никадәр үзен күрсәтергә кыенсынып йөргән яшь талантларны барлауда әһәмияте бик зур дип саныйм. Бар дик рәхмәт сүзләрем. Әлеге бәйгенең ни дәрәҗәдә зур әһәмияткә ия икәнен дә ассызыклап үтәсем килә. Чөнки улпат язучыларыбыз белән бер рәттән үзен беренче тапкыр сынаучы язучыларыбыз да бик байтак. Менә аларга үзләрен сынау өчен, тәҗрибә туплар өчен, иҗат итәр өчен бер дигән мәйдан бу, бер дигән аралашу мәйданы бу. Менә шундый фикерләргә дә Альфат абый сезнең дә әйтер фикер бар иде. Менә мин Лилиягә бирелгән сорауга нисбәтлегенә бер мәсьәләгә ачыклык кертәсем килә. Беләсезме, безнең әлеге положение аңлатма язуында хата киткән. Без аны жюри әгъзалары үзара сөйләшкәндә дә күрдек. Менә бу очракта, мисал өчен, шигърият номинациясендә бер кешенең беренче, икенче урынны алуы бу бераз гайре табигый дип саныйбыз без. Шуңа күрә бер кеше Мин үзем шулай саныйм, ягъни бер кеше үзенең бер тәхәллүсе, бер психбанин белән җибәрергә тиеш, берничә әсәр җибәрергә хокукы булсын. Ягъни ул кеше беренче урынны ала икән, димәк, без беренче урынны бирәбез, иң яхшы әсәренә. Инде калган урыннарны башкалар бүлешергә тиеш. Бу бер номинациядә гына мәлфәт. Бер номинация турында бара. Мин моны нормаль дип саныйм. Кеше үзен төрле жанрда сынап карарга хокуклы һәм төрле исемнәр белән. Шуңа күрә Лилиянең бу җиңүен мин бик нормаль хәл дип кабул итәм. Әле мин аның 15 романның берсе аныкы булса да гаҗәпләнмим. Бәлки ул романда язгандыр. Рузилә, иң талантлы кеше, әйтик, шигърият, поэма номинацияләрендә 6 урынны да ала дисеңме? Алырга мөмкин. Әгәр дә яхшы яза икән. Зиннур әфәнде, монда тагын бер фикер яңгырады. Менә улпат язучыларыбыз белән бер рәттән. Ләкин исемлекне карыйбыз. Менә шул ук инде әдәбият дәреслекләренә кергән, инде безнең озак еллар иҗат иткән шагыйрьләр, шул ук язучылар исемнәре күренми. Без моның турында сезнең белән шулай сөйләшкән идек. Ни өчен? Бу бит инде хәзер генә була торган хәл түгел. Электән ни өчендер менә бу конкурсларга һәм ниндидер бәйгеләргә үз эшләрен җибәрергә инштер батырчылык итмиме алар, әллә инде аларга кирәкмиме ул? Менә ни өчен шундый күренеш күзәтелә икән? Минем ярым шаярып язылган бер мәкаләм бар иде. Менә безнең әдәбиятыбызның чишмә башында Кулгали тора. Кулгали, урта гасырлар шагыйрьләре, алтын баганалар кебек Кандалый, һәм ниһаять Тукай. Аннан соң совет чоры шагыйрьләре китә. Менә алар бит бер генә бәйгедә дә катнашмаган, бер генә конкурста да катнашмаган. Әйтик, менә Хәсән Туфан, Сибгат Хаким, Илдар Юзеев. Алар мин совет елларыннан бирле күзәтеп барам. Әлбәттә, ул чорларда конкурслар бик тә сирәк үтәрелә иде. Менә мондый улпат шагыйрьләр
мындай бәйгеләрдә бер кашан да катнашмады. Һәм менә бүген дә безнең күренекле шагыйрьләребез бар. Равил Файзуллин, Ринат Харис, Радиф Гаташ. Алар бүген дә язалар, хәтта поэмалар да иҗат итәләр. Әмма ләкин аларның менә мондый бәйгеләрдә бер кашан да катнашканнары юк. Менә бу нәрсәдер турында сөйлибез. Сезнең җавап бармы моңа? Ни өчен катнашмыйлар? Чөнки мин инде башта ук әйтеп үттем, менә мондый әдәби конкурсларның әлбәттә уңай яклары бик күп. Менә бу әсәрләрне укыганда, менә минем ике ягымда 1 метр биеклектәге папка торды. Анда йөзләрчә авторлар. Менә бу әсәрләрне ябык конкурска җибәргән әсәрләрне укыганда үзеңә күрә нәтиҗәдә языйсың һәм бу бәйгенең файдалы бер зур ягын күреп аласың. Менә бу әсәрләрне укыгач, безнең әдәбиятыбызга күп кырлы анализ ясарга була. Менә бу әсәрләр үзенә күрә бер лакмус кагазе кебек. Безнең менә зур тирән тамырлы әдәбиятыбыз кая бара? Безгә менә бүген яңа көчләр киләме? Нинди тенденцияләр күзәтелә? Менә әлбәттә башка вакытта ул Казан утларыннан роман укып кына, поэма укып кына мондый уйларга килмисең. Ә менә тулайым укыганда, менә шушы ябык конкурс әсәрләрен укыганда, менә шушындый анализ ясарга мөмкинлек туа. Конкурс ярдәменә буламы соң, Газинур әфәнде? Шуннан да монда бит әйткәнебезчә барысы да бирми һәм конкурсны аерырга кирәк. Менә тулайым әдәбиятны караганда, без бит инде конкурс нәтиҗәсендә генә тулы әдәбиятка бәя бирә алабызмы бүген? Әлбәттә, бәя биреп булмый. Менә Лилия аны бик дөрес әйтте инде. Менә конкурс, шушы конкурс өчен кеше яза, иҗат итә, бер максатка хезмәт итә. Ләкин менә күреп торабыз, чыннан да менә бу конкурста безнең инде озау арган күренекле зур шагыйрь, аның бер кайчан да мондый конкурста катнашканы юк. Менә үзе әйтсен, ничә катнашкан рәисләренә ярамыйдыр. Конкурс шартлары буенча катнашырга бик теләсә дә. Жюрия утырышларга гомумән анда катнашырга ярамайды. Ләкин шуны исәп торырга кирәк. Менә мондый конкурсларның кадерен белергә кирәк барыбызда. Шушындый югары кимәлдә, хөкүмәт дәрәҗәсендә әдәбиятны кайгыртып, шушындый эш башкарылган икән, бу барыбызда безнең әдәбият файдасына сөйли. Һәм мин шанам, менә монда җиңеп чыккан әсәрләр, бигрәк тә повесть, хикәя, поэма, шигырьләр, романнарда шулай булды дип шанам инде мин. Алар Казан утлары журналында һичшиксез басылды дип ышанам мин. Шунысы да бар. Бик ханым, сез нәрсәгә өмет итәсез? Аннар басылды дип ышанам. Без бәя биргәндә мәсьәләнең шушы ягына да игътибар иттек. Мин шунысын да беләм. Конкурсларда булган торды бездә. Башка хуҗалык темасына, тагын башка темаларга. Һәм шунда менә җиңеп чыккан, беренче, икенче урынны алган хикәя, повесть, романнарны Казан утлары журналында бастырып булмаган шартларда шактый булды. Мин аның шаһиты булган кеше. Менә шундый булмасын иң мөһиме. Бу конкурсның нәтиҗәләре алай булмас дип уйлыйм мин. Гүзәл ханым, менә әйтеп китсәк иде, чыннан да бу материал яктан тыш тагы нәрсә бирә? Шул ук журналларда бастыру мөмкинлеге бу. Нинди яңалыклар ача конкурста катнашучылар өчен? Мин үзем материал якны бөтенләй уйламаган идем. Язасым килде дә яздым. Чөнки соңгы 1-2 елда мин инде бөтенләй каләмне ташлаган идем диярлек. Менә шушы конкурс килеп чыккач, андагы номинацияларның шул хәтле күп булуы, төрле булуы да ничектер мине кызыктырып җибәрде, күтәреп җибәрде. Аннан соң гомумән алганда мин балалар өчен ул хәтле күп язмый да идем. Мин күбрәк өлкәннәр өчен яза идем. Минем повестьларым бар, хикәяләрем бар. Газинур белә инде, минем чыгачак китабым, мин бик өметләнеп көтә торган китабым 7нче ел инде аның папкасында ята. Менә балалар турында яздым. Конкурсларның менә иҗатка һәм әлеге әсәрләрнең инде журналларда булсымы, газетларда һәм китапларда басылып чыгуы турында без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Төгәл ярты сәгатьтән соң сезнең белән очрашырбыз.
Татарстан Яңа ғасыр телеканалында таянуны тастапшыруы әдәби конкурсына сөйләшәбез. Республиканың татар телен үстерү һәм саклау комиссиясы үткәргән әлеге бәйге җиңүчеләр дә бар монда, безнең жюри әгъзалары да шулай ук биредә. Һәм тапшыруның беренче өлешендә без инде конкурсның шартлары, кем катнаша ала, кем катнаша алмый, шул хакта сөйләшәйек. Газнур әфәнде, менә без инде әйттек, күп санлы конкурслар бар дип, әдәбият үсеше өчен дип, монда аңлашыла, уңай яклары да бар, тискәре яклары да бар. Ләкин конкурс булуы һәм матди яктан да менә шундый стимул булуы начар күренеш түгел бит инде ул. Әлбәттә, бик яхшы күренеш. Рәхмәт әйтик без бу мондый бәйгене оештыручыларга. Менә мин китап мәшәһәтендә эшлим һәм күзәтеп торам. Менә әлеге конкурста балалар әдәбияты дә бик нык игътибар бирелде. Ник дигәндә, яшүсмерләр әдәбияты, балалар әдәбияты бүгенге көндә bu janrlarda icat itu piknik pasif. Düşünce gerek. Onun sebepleri de var. Birinciden bizim bağlar matbuatında edebi eserler bastığı bitti, yok. Birden bir balalar için kitaplar çıkartılan Tatarstan kitap neşriyatı kaldı. Evet. Onda da bir sonallığına kileserler. Bunda da indide bir canlılık sezildi. Balalar edebiyatı. Bizim Tatar yazıcısı, evet. Balalar için yazı onun üzerine göre namus işler bulat isteyip sanırım ben. Çünkü televizyonu, madur televizyonu yetiştirdi balağa, onu obrazlı fikirlerine getirdi. O eğitim bitirgisi zor rolünü. Belki şartlar bulmağandır. Ben söz biri gələ, yaşından da balalar edebiyatı bilen indi turdan tura atnaşıp olan kişilerge edebiyatı. Yaşından da belki kişiler olup gele, biz küp günə şunda ok yaş icatçılar bilen oralaşkan var әлеге studiyada. Менә türlü konkurslarda şularak jingen, mağa kadar bulgan. Lekin biz şuluk jurnalga alıp kelebez eserlerimizni be. İşte birer jiyintiqqa bizni kiritmeyler deyip. Менә аларга демек mümkünlük bilmeyler. Тегеннән бурып чыгардылар, моннан бурып чыгардылар деген fikir. Belki sebep şunda түгелме икән? Мин һеч кенә дә килешмим, бурып чыгардылар дигән андый бер белән. Мин үзем мәйдан журналында эшлим һәм мин яшь иҗатчыларның артыннан йөрим. Instagram'dan izleyim, başka yerden izleyim, менә җибәр инде. Һәм алар шул хәтле ялындырып, кыенсынып инде. Әллә алар өчен дәрәҗә түгел ул, әллә нәрсә мин аңламыйм бугай берне икенчедән. Демәк Instagram'да куеп инде фикерләр алу дәрәҗә, журналга чыгару хәзер дәрәҗә түгел. Күрәсең, алар өчен приоритет бүтәндер. Инфантильлек тә belki. Кем белгән, бәлки аның өчен әзрәк гомер үтү кирәктер аналар өчен кыйммәтен. Журналда эшлим, яшьләр өчен мәйдан бар, ләкин яшьләр үзләре җибәрмиләр әсәрләрен. Икенчедән бездә Татарстанда бердән-бер газет бар яшүсмерләр өчен чыга торган. Көмеш кыңгырау. Анда һәр сан саен балалар һәм яшүсмерләр өчен хикәяләр чыгып бара. Бердән-бер басма ул. Бердән-бер басма. Әдәбият басма торган. Нәрсә әйтим? Бу инде балаларның, яшүсмерләрнең китап укымавы ул мәктәп, мәгариф проблемасы белән бәйле. Рүзилә, сез проблема нәрсә күрәсез? Менә балалар җатында. Балаларның китап укымау проблемасы, менә хәзер бу конкурста үзем әсәрләрне укыш аңладым, әсәрләрнең начар булуыннан. Балалар әдәбияты бик начар хәлдә. Балалар әдәбияты әйтәм бит шул моральгә корылган. Бүгенге балага ул кызык түгел. Менә мин конкурста гай белән укыганда үзем укып чыктым һәм минем кызыма 17 яшь, мин аңа бөтенсен эчтәлеген сөйләдем яки кайсын кычкырып укыдым. Без икәү бергә бәяләдек. Һәм ул күбеле өчен берничәсеннән кала бөтенсен браковать итеп чыкты. Бу әсәрләрне мин укымасыйм диде. То есть балалар әдәбияты начар хәлдә. Бәлки җәмгыятьтә шундый шартлар куяды. Китап нәшрияты, димәк, менә шундый карап тотып бит анда китап нәшрияты менә шушы моральгә корылган әсәрләрне генә яхшы дип таба. Бүгенге балага мораль кирәкми. Зиннур, сез нәрсә дип җавап бирәсез икән? Менә мин конкурслар турында әйтеп үтәргә телим әле. Менә онытылганча, менә әлбәттә конкурслар үткәрелү бик күңелле күренеш. Чөнки дөнья, үзегез күреп торасыз, дөньяда 100 төрле конкурс үткәрелеп килә. Әмма ләкин менә бу мәсьәләдә безгә бер чиктән икенче чиккә ташланырга ярамый. Артык дәрәҗәдә мавыгып китәргә ярамый. Һәм безгә шама хисен белергә кирәк, шама хисен. Әйтик, менә элегрәк конкурслар бик тә сирәк үткәрелде. Хәзер инде ел сайын без берничә конкурс үткәрәбез. Бит әдәби иҗатта шундый каләм әһелләре бар. Менә алар зур проектлар өстендә эшлиләр. Алар конкурста катнаша алмыйлар, ничектер теләмиләр дә һәм үзләренең язган әсәрләре белән
бәлки конкурсның таләпләренә җавап та бирә алмыйлардыр. Әлбәттә, безнең дәүләтебезгә рәхмәт, менә конкурслар өчен миллионнарча акча бүлеп бирә. Әмма ләкин безнең хөкүмәтебез менә әдәби иҗатны стимуллаштырырга тели икән, аның бит әле башка чаралары да бар. Менә төрләндерергә кирәк. Менә әйтик, менә айрым авторларның, мин инде әйтеп үттем, әдәби проектлар бар. Менә минем үземә шәхсән үземнең мисалында Габдулла Тукаебыз турында мин татар, рус һәм инглиз телләрендә 3 китап чыгардым. Һәм татарча Тукай кодексын эшләдем. Әлбәттә, бу еллар дәвамында эшләнә торган әйбер. Менә әгәр дә безнең хөкүмәтебез стимуллаштырырга тели икән менә мондый хезмәтләрне, ул бит менә грантлар формасындамы һәм башка чаралар рәвешендәме. Менә бу миллионнар гел конкурска гына түгелмәсен иде. Менә чөнки мин белеп торам, безнең язучылар арасында менә шушындый шәхси проектлар буенча эшләүче авторлар да байтак. Мин менә бу стимуллаштыру чарасын төрләндерү ягында гел конкурслар гына түгел, башка шушындый чараларда үткәрелсен иде. Һәм тагын бер катнашучыбыз үз фикерен белдерде. Лилия Фаттахова шулай ук үз фикерен җибәргән иде. Бергәләп тыңлыйк, алар дәвам иттерербез. Мин Лилия Фаттахова. Балалар хикәясе номинациясендә беренче, балалар шигырьләре номинациясендә икенче урын алдым. Шулай ук әлеге бәйгегә яшүсмерләр өчен фантастик повестьта җибәргән идем. Ник дигәндә, яшүсмерләр өчен фантастик жанрдагы хикәяләр һәм повестларның аз булуын беләм. Көмеш кыңгырауда эшләгән чакта балаларның ниндирәк әсәрләрне яратыбрак укыганын чамалый идек инде без. Әлеге бәйгедә катнашуымның максаты азмы күпме үземнән бу өлкәдә өлеш кертү иде. Беренчедән, икенчедән инде премьер фонд шулай ук әйбәт, бу язучыны стимуллаштыра. Хәбәрне ишеттү мине бик нык сөендерде, көтелмәгән шундый сөенеч булды ул. Үз-үзенә ышанычны да арттыра. Демәк, балалар әдәбиятында бу өлкәдә дә эшләргә мөмкин икән, һәм кирәк икән дигән уйга килдем мин үзем өчен. Һәм инде җаваплылыкны да арттыра әлбәттә. Чөнки җиңе яулаган әсәр ул әйбәт булырга тиеш, аңа башка күзлектән карыйлар, һәм инде синең башка әсәрләреңә дә бүтәнчәрәк карыйлар. Бу начар түгел, бу әйбәт. Бу язучының үзе өчен дә бик нык әйбәт. Киләчәктә дә әлеге конкурс дәвам итәр дигән ышанычта калам. Ул кирәк, ул безнең әдәбиятыбызны бойтачак. Шуннан да менә бу фикерне тыңлаганнан соң тагын бер сорау туды. Нинди әсәрләргә ихтыяҗ бар бүген балаларда дигән. Нәрсәгә бар ихтыяҗ? Монда бит күп язырга мөмкин, ләкин ихтыяҗ булмаса аның мәгънәсе каламы дигән сорау туа. Менә татар тотып карамый шамый бит инде, улаймы? Менә ул балалар белән аралашмыйча, аларның даирәсен әзме күпме шамаламыйча, балалар һәм яшүсмерләр өчен әсәр язып булмый. Лилия ханым дөрес әйтә. Мин аның белән килешәм. Рузиләнең безнең балалар яшүсмерләр әдәбияты начар дигән сүзе белән килешеп бетә алмыйм, чөнки ул без укып үскән әдәбият бит инде, без шул әдәбиятта тәрбияләнгән булган. Менә беләсезме, шул мен бик укытасым килә. Повестларда, хикәяләрдә менә безнең буынга тиклем язылган, алар әйбәт әсәрләр. Ләкин хәзерге яшүсмер бала кеше аларны кабул итә алмый, укый алмый, аңламый. Менә аларны менә шул яхшы мораль әйбәт тәрбия бирә торган әсәрләрне укытыр өчен татарча укытырга киридән өйрәтергә мәҗбүрбез без. Ул ия белән хәбәрне һич югы дөрес итеп куеп, менә шул татарча уку күнекмәсе, татар җөмләсе аның аңында формалашсын иде. Менә гап-гади без хәзерге чорда татар сүзен әйтми генә, менә андый басым ясамый гына татарча укытырга тиешбез баланы. Тырышырга тиешбез укытырга. Һәм кызыксыну ятырга кирәктер. Без һәм сез нәрсә дип җавап бирәсез? Кызылытка бастыгыз, каршы киләсезме инде? Юк, мин Рузиләнең сүзенә каршы. Мораль булмаска тиеш балалар әдәбиятында дигән сүзне мин гафу итегез, мин аңламадым. Мораль бик тирәндә ятырга тиеш, өскә чыгып ятырга тиеш түгел, мораль өстә ятмый.
Юк, сез булмаска тиеш мораль деген сүз әйттегез дә, мен Әлбәттә, таушап кырып калдым. ятмый инде Минем моральгә фикеремчә, корылган. мин бит инде хәзер теге яшь кеше түгел, әби кеше, үземнең 5 ыныгым бар. Минемчә, нәрсә ул яхшы, нәрсә ул начар дигән әйбер мораль бит инде ул. Шушы әйберне балага аңлату нигә начар әйбермени? Баланы укымый. Бүгін бала оқимы дегенде сұрау бүгін әлеге бәхәсебез безнең шушы мәсьәләгә алмас куйган сорауга кайтып та кала инде. Беләсезме, менә шушыга нисбәтле менә алдагы конкурслар үткәрү мәсьәләсендә мин байрак дип саныйм. Бердән Зиннур абый фикерләре белән мин тулысынча килешәм. Әлеге конкурслар билгеле бер эзлеклектә системада үткәрергә тиешләр. Һәм икенчедән аның җаваплылыгын, нечкәлекләрен уйлап бетерергә тиеш, аңлатма язулары төгәл ачык булырга тиеш. Икенчедән чынлап та менә Лилия ханым да әйтте аны, ахырса менә бу безнең бәхәстә шуңа этәрә. Балалар бу нинди жанрдагы әсәрләрне укый? Алар нәрсә кызыксындыра? Шул ук Көньяк Корея кинофильмнарының таралышы турында үзебез укып беләбез. Аларның нигезе нәрсәдә, яки көнбатышлык нәрсәдә? Без бүген татар укучысына мондый жанрдагы әсәрләр тәкъдим итә алабызмы? Димәк, конкурста ук аерым, мисалын фантастика жанрына аерым бер номинация. Ул аерым билгеләнергә тиеш. Әнә шул рәвешле, димәк, алдагы конкурсларда аерым жанрлар буенча, яисә шушындый таләпләр буенча дагы эш алып барылырга тиеш. Һәм монда бит әле бүгенге күзәтелә. Менә ни өчен балалар әсәрләренә катлык күзәтелә башлады соңгы елларда? Моның әлбәттә нигезе бар. Менә безнең Габдулла Тукайлардан килә торган әдәбиятыбызда традиция бар иде. Әйтик, менә Габдулла Тукай нигездә ул өлкәннәр өчен язган. Әмма ләкин ул бит балалар өчен дә әсәрләр язарга вакыт тапкан, аның бик күп китаплары чыккан. Һәм Хади Такташ, Хәсән Туфан, Илдар Юзеев, Сибгат Хаким, менә Рауил Файзуллин, Ринат Харис, менә карагыз. Алар нигездә өлкәннәр өчен яза торган безнең шагыйрьләребез, әмма ләкин алар бит балалар өчен дә иҗат иткән. Менә шушы традиция соңгы елларда бик нык зәгыйфләнде. Чөнки чиста балалар язучылары гына безнең балаларыбызның ихтияҗларын канәгатьләндереп бетерә алмый. Бәлки гади тел белән язырга кирәк. Азнур әфәнде, шунда гади тел белән язу бүгенге заман балаларына ярау бирәк тә бит әле теге TikTok буына дип әйтәбез. Алар узын ниндер күләмле, анда ниндер фәлсәфәгә курылган бәлки әсәрләрне кабул итеп тә бетермәскә мөмкин. Монда балаларына түгел, бәлки яшүсмерләрне дә алыйк без. Шуннан да аларга яраклашырга тиешме шул ук әдәбият? Ул беренче атта әлеге дә баягы шул мәгариф системасы укыту белән бәйле. Аннан соң бүгенге көндә баланың төп аның коралы ул гаджетлар. Ул шуңа шуның белән генә көн итә ул, аңа кемәтле китапта әллә ни кирәк түгел шикелле тоям мин үзем. Иртәдән кичкә кадәр. Иртәдән кичкә кадәр. Әлбәттә бу инде уенчык. Буларак хәзер безнең инде кулланыла аны өлкәннәр дә уйный шуның белән, балачага да уйный, балалар өлкәннәрдә карап уйный. Ләкин ул балачагы битенә уенчыгы белән уйный да, аннан соң куя ул аны читкә. Бәлки андый заманнарда килә, бәлки китапка балалар яңадан әйләнеп кайталар. Әмма ләкин монда тагын бер бар. Менә шул тиз үзгәреп китте заманы. Бүгенге балаларның психологиясын аңлау бәлки безнең инде хәзер хәлдән дә килми торгандыр, дөресен әйткәндә. Biz de yazdıq indi o bağlar için küp derecede. Onlar indi kitap bulup taşıktılar. Biz indi üzümüzün bolaşak turunda yazdık. Dürüst etken değil. Üzümüzün bolaşak turunda hazırlık bağlarını bin meselelerini anlayalım. Dürüst etken gerek. Hem bin bolaşaklanıp kılanığına buluydu o belki. Ben şu onlarga elege bağlarının psikolojisi. Ona biz reklamdan sonra biliriz. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында Таяны нұқтасы тапшыруы. Енді біз әкірлеп балалар әдәбиятына көштік. Енді бары бір шулық балалар әдәбиятынан башланадыр енді барысы да. Менә сіз қаршы келдіңіз бұға кімдір фикеріне? Менә ул гаджетларны, смартфоннарны, назарларны бүгін һәрбер бала кулында булган әйберне кулланырга кирәк. Уңай якка димәк. Уңай якка. Үзебезнең максатларда кулланырга кирәк. Татарча уеннар кирәк. Шул ук мәсәлән менә
татар тажын ни өчен әле менә аны берәр тарихи шундый кызык кораллар тоткан, кылычлы, сөңгеле, геройлы берәр уен итеп ясамаска. Шулай бит инде. Кулланырга кирәк дип саныйм. Аннары һәм минем шундый фикер килде әле башыма. Бәлки безгә язучылар берлегендә балалар һәм яшүсмерләр әсәрләре язу буенча ничектер укулармы, психологлар белән, мөгаллимнәр белән шундый остахана кебек әйбер оештырыргадыр. Мондый фикер эшчәнлеген активлаштырырга гына кирәк. Балалар әдәбияты остаханасы эшләп килә бит. Активлаштырырга һәм бик күп төрле чаралар үткәрергә кирәк. Менә шушы компьютер уеннары белгечләре белән менә шундый форматта. Конкурста әйләнеп кайтыйк әле. Монда бит конкурс белән шикләнеп калмый. Менә шунда без әлеге әсәрләр конкурста узды да, бүләкләдек тә, шуның белән эш тәмамлана дигән сүз түгел. Алар кайдыр бастырырга тиешме? Менә шул ук язучыларга дип әйтик, иҗат итүчеләргә тагын алга таба эшләр өчен стимул. Менә монда тукталып калмыйча, монда гына эшне бетермәс өчен нәрсә? Һичшиксез, инде әле тапшыруда яңгырады кебек яхшысы ягызны әйтте бугай. Положениенең үзендә үк бар инде ул, иң яхшы әсәрләр һичшиксез матбугатта дөресрәге Казан атларында һәм башка журналларда басылып чыгачак. Бу димәк киң катлам укучыларга килеп җитәчәк, Алла бирсә. Тагын берсе, менә мин уйлыйм, безгә жюри әгъзаларына да бер зур җаваплылык төшә. Бу укыган әсәрләр буенча фикер алышуга, матбугатка моны чыгару. Ягъни менә мин үзем хикая һәм повестларны шактый күп санда укыдым. Әлеге призлы урынны алганнарны да шул вакытта йомшакларында һәм инде минем күз алдымда нәрсә яхшы, яисә нәрсә мине канәгатьләндерде. Шул вакытта менә бу әсәрләрдә мин нинди кимчелекләр күрдем, алар буенча да билгеле бер күз аллавым бар. Менә уйлыйм, бәлки әле коллегалар да кушылып китерләр. Менә мисал өчен сүземне дәвам итәргә рөхсәт итсәгез, мин булай дип әйтер идем. Менә бүгенге мин укыган хикая һәм повестларны һәм мин яклап тавыш биргәннәрнең үзенчәлеге нәрсәдә? Ул бердән әйбәт, матур тел белән, сүрәтле тел белән язылу. Дөресен әйтик, барыбыз бүгенге көндә телебез бераз кыргаксый дип әйтим инде. Байтак әдипләребездән йомшакларында ул кыры сөйләм теле шактый чагылыш таба. Икенчедән, әсәр беренче чиратта менә хикаяләр язылган әсәр нәрсә белән кызыксындыра? Ул сойлап алынган тормыш материалы. Ул үзенә алып кирип китергә тиеш. Менә Лошмаса мен Флора Низамова булды бугай ясады. Аның әсәре икенче урын алды. Тиле дип аталган хикая. Казан атларына басып чыккан укырсыз. Игътибар итегез. Без бәди әйтәбез бит, һәр авылның үз жүләре бар дибез. Ул әнә шул авыл жүләре турында яза, тиле дип. Ул нәрсә уйлый? Ул да кеше бит. Аның да кызыксынуы бар. Ул да вакыт-вакыт аның да теге акылы ачылып китә. Шул вакытта аның күңелендә инде бер шулар бар. Аның да психикасы бар, эшли бит. Һәм менә шушыны ул шактый матур әйбәт тел белән һәм гыйбрәтле язмыш рәвешендә бирүе белән безне җәлеп итте. Икенчесе, һичшиксез, менә әдипләребездә нәбирәтәм йомшаграк әсәрләрдә нәрсә күрәм? Әйттем инде, сүрәтләү урынына сөйләп китәләр. Тагын берсе, менә Розилә әйткән фикер белән бәлки бу турыда киләдер, бирәк тә өлкән буыннар сөйләгәннәрне язып чыгу һәм ул өлкән буыннарны менә безгә үзенә күрә васыяте, ләкин уларны вагаз уку рәвешендә тәкъдим итә. Тәрбия әсәрләре. Менә ул тәрбияви әсәрләр безнең татар әдәбиятында гомер-гомергә бер зур бер линия булып бара ул. Бүген дә дәвам итә. Ләкин инде аны хәзер урынны, куелыш тәртибе үзгәрергә тиеш. Замана белән бер акыл сатуны бүген кеше кабул итмәй. Харшысы бар. Гүзәл ханга да сорау бирик әле. Монда чыннан да менә әсәрләрне инде басылып чыга дигән фикер яңгырады. Менә сез шулай күпмедер ара мин иҗат итмәдем дип әйткән идегез. Алга таба иҗат итәчәксезме? Менә бәлки бу конкурс ничектер сезне этәреп җибәрер киләчәктә дә иҗат итәргә. Юк, миңа шул хәтле дәртләндереп җибәрде ул әсәрләрне язу. Мин шуннан соң тагын яза башладым. Минем өчен бу конкурсның файдалы ягы гына булды. Күңелем күтәрелеп китте һәм минем кебек кешеләр бик күптер дип беләм мин язучылар арасында. Димәк, конкурсның файдасы бар. Аннары бит инде күпләр әйтә, шул ук яшьләр ни өчен әсәрләр иҗат итми, монда әлбәттә шул ук материал ягын карау дигән бер. Гайзун Рафан, чыннан да менә бу зур күләмле акчалары, монда чыннан да башка конкурслар белән чагыштырганда инде приз күләме дип әйтик, ул югары. Менә хәтта романга беренче урын алганга 500 мең сум күләмендә акча. Менә чыннан да ничектер яңадан
яңа буынны бәлки әлеге стимуллаштырып, инде яңадан әсәрләр иҗат һәм без яңа ниндидер әдәби буын күрмәбез микән нәкъ әлеге конкурслар ярдәмендә? Әлеге конкурста да яшьләр байтак катнашты. Алар арасында шын мәгънәсендә бер тавыштан җиңү яулаган безнең авторлар да бар. Бит, мәсәлән, хикәя жанрында 100% тавыш булды безнең жюриның. Өзәл Мөхәммәтшинның хикәясе. Шагыйрәне хикәя үзе шагыйрь булгач, бар булга ашады. Бөтен 100% шагыйрь бит. Ләкин Руза бит инде бүген генә әдәбиятка килгән кеше түгел. Түгел. Ләкин яшь әле ул. Әлбәттә, девальвация тизлекләре белән караганда 6 миллионда әлләни зур акча түгелдер бәлки. Яңа машина тиби инде. Әмма ләкин бар мотивация. Яшьләр безнең дөрес әйткәндә бүгенге яшьләр алар романтик булудан бигрәк меркантилрәк, прагматикрак. Һәм шулай да замашында бит. Монысы да бик мөһим. Матди ягыда каләм әҗре дә бик мөһим әйбер. Ни кызганыч, каләм әҗре дигән төшенчә битеп бара диде. Гомумән матбугатта инде юктык дәрәҗәсендә. Шигырь язып кына бүген тормыш итеп буламы соң? Булмый. Булмый. Бар бит әле. Кеше шигырь язып кына. Элек булай иде, ләкин без элек заман белән яшәмибез. Заман үзгәрде, шартлар үзгәрде. Шуңа күрә менә бу үзенә күрә бу грант системасы инде бу, менә бу миллионнар. Бит, конкурска бирелгән. Бу миңа калса иң үтемле бүгенге көндә бу заманга туры килә торган, бит, бу bir beyge bu zamanda nakmene meye kalsa şu tiptagi şu kısalar ve kısalanmagan, yaş şiğe koyulmagan, janrlar şiğe koyulmagan, nindi timuka nese yazı kile yazışı şağı. Rahimesi yazsın, bir ne kısa yok bit. Kıskağına kilişmegen fikrimi aytayım әле. Kilişmegen түгел, бәхәскә китерә торган. Менә безне карап утыручы тамашачылар да мондый фикер тулырга да мөмкин. 100 битлек повестка 300 мең, әйтик 200 битлек романга 500 мең сум акча бирәбез. Кемдер әйтәчәк, бу минем ел ярымлык хезмәт хакы диячәк. Менә бу яктан чыгып караганда, мәсьәләне ул ягы да бар. Мин беләсезме, күп акча әйбәт әсәрләргә күп акча бирүгә каршы килмим. Яки шул вакытта икенче бер әйбергә генә игътибар юнәлтәсем килә. Бүгенге көндә Гапта Тукай бүләгенең күләме белүемчә 500 мең сум. Без Тукай бүләге кадәр Татарстанның дәүләт бүләгенә 500 сум бирәбез. 500 мең сум. Һәм менә шушы кем әйткәндә Зиннураб әйткәндә 2 елга бер үткәрелә торган конкурска да 500 мең сум. Уйландыра торган әйбер бар монда. Роман нәкъ Тукай бүләгенә Тукай бүләгенә арттырып булган кимитансында бар. İşte bilmemşe Fransa'nın konkurlar premisi var. O 5 frank diyelim niye. Lakin o premini algan kişi, indi o Fransız edebiyatı tarihinde kalatan kişi var. Tağın bitleki bir şunasa var hali. Mine bu ülkünde 100 bitlik povestini Qozanotlarına biresi iken, sana 5 min, köp bulsa 10 min son, ganara bireler. Ansı da var bit. Ул менә дигән булырга мөмкин. Хәзер Нобель премиясе күләменә барып җитәбез без булай. Бүгенге сөйләшүдә күренеп тора. Шуннан да без киләчәктә дә үткәрәбез мондый бәйгеләрне. Әмма ләкин конкурс үткәрү формасын безгә барыбер камилләштереп бетерергә кирәк. Иң беренче чиратта аның нигезләмәсен камилләштерергә кирәк. Менә бүгенге сөйләшүдә дә сүз булды. Әйтик, менә ул монда гына түгел, гомумән коридорларда да сөйләшүләр бара. Менә берничә номинациядә, әйтик 4-5 номинациядә бер авторның җиңеп чыгуы бик үк минемчә күңелле күренеш дигәндә, үзенә хәзер кызылга басачак, Лилия нинди фикергә каршы киләсез? Бу нигезләмәдә чагылырга тиеш бар. Мин каршы килмим, шуны гына өстәп әйтәсем килә. Менә бу ел сиздек бит инде. Татарстан президенты каршындагы татар телен үстерү һәм яклау комиссиясы тарафыннан мондый бәйгеләр бит әдәбият өлкәсендә генә үткәрелмәде. Ул булсын роликлар, ул интернетны татарчалаштыру буенча бик күп эшләр эшләнде һәм күтәрелеш барлыкка килде дип сизәм инде мин. Инде теге бу бик сөйнәбез моңа. Теге хәерчегә якты чырай күрсәтсәң дигәндә, минем шундый тәкъдимем бар инде. Бер көнне Рузилә сорады да, уйга калдым. Җәлил премиясе буенча курыкмагыз, мин Җәлил премиясе ала алмыйм, минем яшем үтте андан. Җәлил премиясына әйтик мәсәлән, ул бит инде 200 мең.
Ул бит кеше тормышында хәзерге чорда ниндидер аның матди хәлен уңай якка үзгәртә торган сумма түгел. Бусын ул әйтик, мәсәлән, Казанда бер бүлмәле булса да фатир бирсеннәр. Беләсезме, күпме кеше яза башлаячак? Беләсезме, күпме әсәр киләчәк татар әдәбиятына? Без бит спортчыларга, башкаларга бирәбез андый мөмкинлек. Шуңа күрә менә шундый тәкъдимем бар минем. Фатир өчен язу нәтиҗә ясап әйтсәк, Рузилә, әдәби конкурсларны үткәрүдә нәрсә таян ноктасы булып тора? Әдәби конкурсларны үткәрүдә таян ноктасы бу әдәби конкурслар үткәрелергә тиеш. Бу әдәбиятыбызны безнең барыбер ниндидер бер күтәрә торган, әдәбиятны үсешкә китерә торган юл дип саныйм мин моны. Һәм бер номинация кысалар булырга тиеш түгел. Номинация кысасы булса, безнең Лилиянең балалар өчен хикәясен, повестен күрмәгән булыр идек. Ул шигырь генә язып кутылган булыр иде. Димәк, бу киңлек һәм менә шулай жанрлар төрлелеге һәм авторларга тулысынча ирек бирелү һәм шундый ябык булуы бу безнең әдәбиятның бер яхшы күрсәткече һәм ул һичшиксез уңай күренеш һәм ул ел саен дәвам итәргә дәвам итү мөмкинлеге булса бик шәп булыр иде. Аллага шөкер, язучыларыбыз бар һәм бик күп. Хәзер инде укучыларыбыз да әнә шулай ук геометрик прогресс рәвешендә шундай зур һәм күп булсыннар иде дигән теләктә калам. Дөрес, бик дөрес фикерләр. Телне үстерү нәкъ менә татар китапларын һәм әсәрләрен, шигырьләрен укудан башланадыр инде ул. Татар теленә һәм татар әдәбиятына ихтыяҗ үссен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.